Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Бүген программада. Чит ил хәрбиләре Казанда нәрсә эзли? Исәнмесез. Yes, спасибо вам большое. Казан танк училищесында чит ил укучылары өчен махсус кафедра булырбы һәм кунакларны нәрсә кызыксындыра? Бу хакта Нияз Рахман. Әлмәттә пациентларның медицина карталарын чүплеккә чыгарып атканнар. Предположительно, медицинские карты. Здесь прозимовали, видите, перевязаны бинтом. Кемнең эше бу һәм гаепле оешма нинди җәзага тартылачак? Филүзә Хәмидуллина. Алар үз эшендә иң яхшы булуын раслады, алда нәрсә көтә. Это крутой старт вашей карьеры, новых побед. Волжский җиңүчеләрен хөрмәтләү тантанасыннан Гөлназ Сайфетдинова. Чыгарылыш сыйныф укучылары математикадан имтихан тота. Один остается положительным, у тебя вся функция остается положительной. Яшьләр зур сынауларга ничек әзерләнгән? Имтиханнардан Руслан Кысындинов. Чит ил хәрбиләре Казанда бүген алар өчен башкаланың танк училищесы үз ишекләрен ачты. 58 илдән килгән хәрби уку йортының мөмкинлеге һәм техника белән танышты. Араларында Ирак, Руанда, Ливан, Мексика, Израиль, Франция, Канада, Бөек Британия илләреннән килүчеләр бар. Максатлары тәҗрибә туплау. Казанда чит ил курсантларын укыта башламаслармы? Хәрбиләр арасында Нияз Рахман да булып кайтты. Булачак танкистлар күнегүләр үткәрә, алар әлеге машиналарын санаулы секундлар эчендә сугыш кырын алып чыгарга әзерләргә тиеш. Кадәти мәктәп укучысыннан танк командиры ясау өчен күпме вакыт кирәк дип кызыксына кунаклар. Максимально мы получим где-то в районе 4-6 месяцев. Командир танка? Да. Это с минимума? С минимума. С гражданского до... В интенсивной подготовке мы получим его. Чын танкистларда төрле илдә төрле вакытта әзерлиләр. Израильдә мәсәлән кимендә 1 ел шөгыльләнергә кирәк икән. Казанга килгән чит ил хәрбиләре өчен бүген барлык ишекләр дә ачык. Училищеның үзендә шундый танкларны саклау өчен махсус урын бар. Монда 10 артык техника, чит ил кунаклары бүген монда керә, карый һәм инде әлбәттә бу техника белән таныша алды. Берничә чикләүләр дә юк. Казанга килгән хәрбиләр 58 илдән Бөек Британия, Германия, Ливан, Мексика, Израиль, Франция, Бельгия һәм хәтта Ирак, Руанда дәүләтеннән дә бар. Техника карыйлар, укыту классларына керәләр. Бүген дөньяда уртак душманнар җитәрлек ди кунаклар. Бу бик мөһим бит. Без бөтенебез бергә терроризм белән көрәшәбез. Бу Россия өчен генә түгел, безнең илләр өчен дә мөһим һәм уртак проблема. Чын танкистлар танк эчендә генә утыра дигән гыйбарә дөреслеккә туры килми. Алар йөзү генә түгел, су астында корал белән дә идарә итә белергә тиеш. Моның өчен шушылай төптә утыралар. Хәтта баткан танктан да чыгарга өйрәнәләр чит ил хәрбиләре. Бу күнегүләрне игътибар белән күзәтә. Фотога төшерә, араларында НАТО армиясенә караган 10-дән артык генерал бар. Алар монда ниндидер сер ачарга килмәдек ди. На очень высоком уровне, даже сравнивать. Мондагы материал базаларны карадык. Ул бик югары дәрәҗәдә. Бездәге белән чагыштырганда монда үрнәк алырлык өлкәләр шактый. Училище чыннан да бик яхшы. Чит ил хәрбиләренә укыту системасын күрсәтеп калу гына түгел, тиешле карар булса, хәтта махсус факультет ачарга да әзерләр. Моңа мөмкинлекләр бар диләр уку йортында. Впечатления, наверное, будут у всех положительные. Бүгенге сәфәрдән соң аларда бары тик уңай тәэсирләр генә калыр дип ышанабыз. Әлбәттә, чит ил хәрбиләрен Россия армиясеннән ничек итеп офицер, танкистлар әзерләү зур кызыксыну ята. Кем белә, бәлки Казан танк училищесында чын егетләрне әзерләүләрен күреп, Ирак, Руанда дәүләтендә дә хәрби белгечләр барлыкка килер. Иртәгә исә хәрбиләр Суворов училищесында тәҗрибә тупларга җыена. Нияз Рахман, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Тиздән солдат кайышын буалар. Иртәгә Казанның җыелу пунктыннан 174 егетне Үзәк, Көнбатыш, Көнья хәрби округларына озатачаклар. Бүген исә хезмәткә килүчеләргә хәерле юл теләп озату кичәсе оештырдылар. Быел Татарстаннан армиягә 3300 кешене җибәрү каралган. Булачак солдатларны ни борчый? Алия Хайретдинова сорашты. Нике булмады. Илназ армия сафларына китәм дип борчылмый, алар гаиләсендә солдат булудан куркып калучылар юк. Мәдәният институтының 3нче курсын тәмамлауга китәргә карар кыла. Бер генә нәрсә күңелен борчый. Иң борчылдырган әйбер ул менә син армия китәм дигәч, әнинең күз яшен апар. Чөнки барыбер менә мин үземә 21 яшь булма, әнинең теге барыбер кармагасында яшәгән дип әйтик. Үзем Казан егете, шуңа күрә шуннан аерылып чыгып китү
әнигә карагачтан авыр. Илназ кебекләр 174 егет, аларны үзәк, көнбатыш һәм көньяк хәрби округларында көтәләр. Иң авыры инде туган йорттан чыгып китү, дусларны, әниләрне калдыру инде. Бер ел инде тиз үтә. Әлегә булачак солдатлар җыелма пунктта чәчләре хәрбиләрнеке чакырылган, ә менә формаларын бүген кичкә беренче тапкыр киеп карыйлар. 3 тапкыр ашатудан барысы да канәгать, күңелләре тыныч. Алар беләләр кая шалтыратырга, кем белән киңәшергә. Менә, Аллаһка шөкер, менә шундый хәл булмый хәзер. И ел сайын без, конечно, менә әтиәниләрнең, менә безнең призывникларның хәбәр килә, но ул в основном менә бу сәламәт буенча. Туганнары белән элемтәдә туру сәламәтлекләрен кайгыртугына түгел, булачак солдатларның кайда хезмәт итәргә теләүләре исәпкә алынган. Если призывник женат, Армияга чакырылучы өйләнгән балалы ир-егет булса, яисә аның пенсия яшендәге авыру әтиәнисе бар икән, без аны хезмәт итәргә якын тирәдә калдырырга тырышабыз. Быел Татарстаннан 3300 егет армия сафларына китә, аның 500-ы озатылган инде. Бүген булачак солдатлар Казанда куначак, инде иртәгә аларны Россиянең төрле шәһәрләрендә каршы алачаклар. Хезмәт итүдән курыкмыйбыз диләр, әмма инде әниләренең тәмле ашлары бүгеннән үк сагындыра башлаган. Алия Хайретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Яшьләр темасын дәвам итеп, бу җиңү тормышыгыздагы иң зур борылыш. Предприятиеләр сезне 4 куллап кабул итәргә әзер. Хезмәт баскычында зур үрләрне бүген президент вәгъдә итте. Рөстәм Миңнехан WorldSkills Russia илкүләм чемпионатында җиңү яулаган Татарстан командасын котлады. Эшче кулларның җиңү юлын Гөлназ Сайфетдинова барлады. Рөстәм Миңнеханов Татарстан җыелмасының WorldSkills'та катнашуынча алдырган күргәзмә белән таныша. Республикада эшче һөнәрләр елында һәм дөнья чемпионатын каршыларга әзерләнгәндә безнең команданың җиңүе зур вакыйга. Татарстанлылар 58 алтын, 49 көмеш һәм 43 бронза медальгә ия булды. Бу Россиядә WorldSkills'ның 7 еллык тарихында безнең 3нче җиңү. Ваша уверенная победа в финале – это крутой старт вашей карьеры, новых побед на международных соревнованиях, становление вашего профессионализма. Вам аплодисменты. Остазларга президенттан рәхмәт хатлары, җиңүгә юл җиңел булмаганын катнашучылар үзләре һәм тренерлары белә дә. Алны-ялны белмичә әзерлек, кул тизлеген, осталыкны камилләштерү, теорияны өйрәнү. Меня, к счастью, взяли сборную. Бу елны болай гына үтмәдек. Җиңү алга таба Россия җыелмасына керү мөмкинлеген бирә. Евроскиллста катнашырга җыенам. Үзенең тырышлыгы, аның үҗәтлеге, ул без бу национальный чемпионатка бик узак бардык инде. Ювелир эшендә үтәдә төгәллек белән матурлык ясаучы яшьләр дә бездә үскән. Иң көчле соперниклар булды Мәскәүдән и Нижний Новгородтан. Бер төрле станокларда әзерләнеп, чемпионатта яңасын үзләштерергә дә туры килә. Были люди, которые... Кайберәүләр 2-3 ел дәвамында шундый станокларда эшләргә шомарып беткән, ә миңа бер күрүдә ияләнергә туры килде дияргә була. Саба кызы Рамилә табынны матур итеп әзерләү буенча юниорлар арасында 2нче урынны ала. Безнең салфеткалар булып чыкмаса, без шул бер үк салфетканы 10 тапкыр ясыйдык шул укны. Пока нормально, идеально булып чыкмый, бетермәйдек. Хәзер республикада 70 мең укучы, 200дән артык белгечлек үзләштерә. Бүгенге җиңүчеләр аларга да, үсеп килүче буынга да үрнәк. Гөлназ Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Иртәгә WorldSkills чемпионаты ачылышына билетлар сатыла башлый, бәяләре 300 сумнан алып 1500 сумга кадәр. Аларны WorldSkills2019.com сайты аша онлайн рәвештә сатып алырга мөмкин. Ачылу тантанасы Казан Арена стадионында 22 август көнне узар дип көтелә. Шоуны Россия композиторы Игорь Крутой үзәге әзерли. Моңа кадәр алар Казанда универсиада су спорты буенча чемпионат ачылу һәм ябылу тантаналарын куйган иде. Шәһәр кассаларында билетлар сатуга соңрак чыгачак. Исегезгә төшерәбез, WorldSkills ярышларына 69 илдән 1500-га якын катнашучы киләчәк. Татарстанда 2 телдә эшли алырлык укытучыларның саны артачак. Быел билингваль система буенча укырга күбрәк студент кабул ителер дип көтелә. Бу хакта бүген Казанда мөгаллимнәрнең халыкара форумында билгеле булды. Безгә Россиянең 140 вузы һәм 75 чит ил уку йортыннан 600 белгеч килде. Алар цифрлы мәктәп, заманча укытучылар һәм милли кадрлар әзерләү проблемасы турында фикер алыша. Ирландия педагогы елмаеп үз тәҗрибәсе хакында сөйли. Аларда чартер мәктәпләр киң таралган. Монда дәүләт белән беррәттән шәхси акчалар да җәлеп ителә. Бездәге сыман мәктәптә мәҗбүри белем бирү программасы эшләми, ә укытучылар үзләре теләгән методика белән укыта ала. Мин бөтен гомеремне шушы эшкә багышладым. Миңа төрле белгечләрнең үз тәҗрибәсе белән таныштыруы ошый. Шәхсән Казанда педагогларны әзерләүне күрәсем килә.
Быел 75 чит ил уку йорты һәм Россиянең 140 вузыннан барлыгы 600 вәкил җыелды. Укытучылар әзерләүдәге төп проблемалар турында сөйләшәләр. Форумда катнашучылар Татарстан тәҗрибәсе белән таныша алачак. Әйтик, Казан федераль университеты биредә бүген 47 мең студент укый һәм шуның 9 меңе педагогик юнәлештә белем ала. Ул никадәр нәтиҗәле эшләй. Форумда катнашучылар 2 көн эчендә шуның белән танышып үз бәясендә бирә алачак. Якутиядан килгән Галина Соломонова өчен Татарстан тәҗрибәсе кызык. Бездә татар телен ничек укытуны якут теле белән чагыштырырга мөмкин. Подготовки учителей. Бездә якут телен укытучыларны әзерләү кимеми, киресенчә, соңгы елларда туган телләрне укыту сәясәте көчәйде. Без якут теле филологиясе факультеты нигезендә институт булдырдык. Моннан тыш без милли мәктәпләр өчен аерым рус теле укытучыларын да әзерлибез. Татарстанда милли кадрлар әзерләү проблемасы бар. Узган ел республика бюджетыннан 125 урынга заказ бирелгән иде. Монда ике телле математика, информатика, тарих, җәмгыять белеме, музыка, башлангыч сыйныфлар өчен укытучылар әзерләнде. Бу эш быел да дәвам итәчәк. Менә мөстәкыйль милли педагогик институт булдыру әлегә кадәр билгеле түгел. Президент каршында карадык һәм бу санны без арттырабыз. Һәм инде аның сыйфаты өстендә дә күп кенә чаралар карадык. Замана алга бара тәҗрибәле укытучыларны яңа технологияларга өйрәтү һаман да тулысынча хәл ителмәгән. Цифрлы икътисад гына түгел, цифрлы мәктәп турында да сүз бара. Моның өчен бөтенләй башка белгечләр кирәк. Вопрос цифровой школы. Цифрлы мәктәп, цифрлашу ул укытучыга бер корал булып тора. Шуңа да педагогларны цифрлы компетенцияга укытып чыгарырга кирәк. Шушы вакытта аның абруе булачак. Укытучылар әзерләү мәсьәләсе хакында әле 2 көн сөйләшәчәкләр. Айза Шаймарданов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстанның 16 меңнән артык укучысы математикадан бердәм дәүләт имтиханын тапшырды. Быел егет һәм кызлар я база, я профиль өлешен сайларга тиеш иде. Күпчелеге өстенлекне соңгысына биргән. Яшьләрнең сынау алдыннан кәефен Руслан Хысындинов күреп кайтты. Кемдер җырлый, кемдер бий. Имтихан башланырга берничә минут кала кем ничек булдыра, шулай тынычлык саклый. Син считаешь положительным, у тебя вся функция остается положительной. Я читаю молитву. Ребят, весь год әзерләндем. В принципе, мин думаю, что сдам. 100 баллов, конечно, поступать. 100 балга тапшырырга өметләнәм. Кайсы уку йортына барасымны әле хәл итмәдем. Югары бал җыя алсам, теләсә кайсы вузга алалар дип уйлыйм. Имтиханны кагыйдә буенча барлык укучыларда чит мәктәпләрдә тапшыра укучыларны рамкалар һәм металл эзләгеч аркылы уздыралар. Бүлмәләрдә укучылар саны 15тән артмый. Математиканы бөтен кеше бирергә тиеш. Быел бетерә торган балалардан бөтенесе дә бирергә тиеш. Республика буенча 16 мең кеше. 9 мең ярымы профиль бирә, һәм 6 мең ярымы базаны бирәләр. Биремнәр дискка яздырылган, аны имтиханга 10 минут кала сейфны ачып алалар. Узган елдан имтихан барышын фото һәм видеога төшерергә ярамый. Бу укучыларның игътибарын читкә юнәлтмәс өчен. Бүгенге сынау нәтиҗәсенең база өлеше 11, профиль өлеше 12 июньдә игълан ителәчәк. Чираттагы бердәм дәүләт имтиханы 31 май көнне үтәчәк. Чыгарылыш сыйныф укучылары химия һәм тарих фәннәреннән имтихан тапшыра. Барлыгы 4 меңнән артык укучы. Руслан Хысындинов, Андерсен Тальцев, Яңа Гасыр каналы. Әлмәттә экологлар түбән мактамадан ерак түгел законсыз шүплеккә юлыга һәм күргәннәрдән шок ката. Төзелеш калдыклары белән бергә анда пациентларның медицина карталары да була. Дистәләгән документ, йөзләгән анализлар, аларны көзен яки быелның язында чыгарып түккәннәр дигән фораз бар. Хәзер капиталь ремонт ясалган сырхауханәләр буенча тикшерү бара. Шәхси мәгълүмат булган карталар ничек сакланырга тиеш? Филүзә Хәмидуллина ачыклык кертте. Предположительно, медицинские карты. Здесь прозимовали, видите, перевязаны бинтом. Бу пациентларның медицина карталары бик иске түгелләр кебек 2010 елгы язулар да бар, башка документлар да шактый. Законсыз шүплекне экологлар түбән мактама янында таба. Предположительно. Безнең уйлавыбызча, бу шәһәрдәге кайсыдыр медицина оешмасы эше. Без медицина карталарының берничәсен алдык, хәзер тикшерү бара. Әлеге урын шәһәрнең читендә урнашкан һәм биргә машиналар 40 көнлегенә керә алалар. Әлеге шүплекне узган елның көзендә яки быелның язында гына чыгарып атканнар. Карточкалар бераз югышләнгән, әмма анда язылганнар аермачык күренә. Экологлар фикеренчә, аларны ремонт ясалган сырхаухана яки хастаханәдән чыгарып атканнар. Моның өчен юридик затларга 250 мең сумга кадәр штраф каралган. Виновные лица, причастны к данному делу, сейчас выясняется. Хәзер бу эшкә мөнәсәбәте булган кешеләрне ачыклыйбыз. Кем бу документларны монда чыгарып ташлаган, шуны да тикшерәбез. Мөгаен монда хастахана яки сырхауханәгә ремонт ясаган подрядчы оешма да гаепледер. Карталардагы мәгълүмат буенча пациентлар төрле оешмаларда эшли һәм барысы да әлмәттә яши. Үзләре турында шәхси мәгълүматның шүплектә ятуын да белмиләрдер мөгаен. Бүген без берничә адрес буенча ишек шакыдык. Яшәделәр, значит, ничә ел микән, ну ничә ел точно бар инде.
Хәзер кайда? Ну вот этим где-то на улице Белоглазова они, у тещи жили. А не знаю, вроде строится, что ли. Кошмар, вообще невозможно. Бу кытышкыч хәл бернинди тәртип юк, аннан карталар югалды дип баш ватабыз. Хәзер Әлмәтнең медицина оешмаларында тикшерү бара. По данному факту сейчас проводится. Хәзер барлык оешмаларны тикшерәбез. Кайсы медицина оешмасы бу, шәхсиме, дәүләтнекеме, нинди кәгазьләрне чыгарып атуларында барлыйбыз. Кешеләрнең сәламәтлеге турындагы мәгълүмат табиб сире булып санала. Алар закон нигезендә сакланырга тиеш. Медицинская документация. Медицина кәгазьләре төрле вакытка кадәр саклана ала. Барда архив табылырга тиеш. Монда төгәл генә әйтеп тә булмый. Нинди карточка булуына бәйле. 25 елдан алып 50 елга кадәр сакланырга тиеш. Хәзер бу мәсьәләнең асылын прокуратурада ачыклый башлады. В настоящее время прокуратура города проводится проверка. Хәзерге вакытта тикшерү уздырабыз. Аның нәтиҗәсе буенча карар кабул ителәчәк. Исегезгә төшерәбез. Документларны чүплеккә чыгарып атуның беренче очрагы гына түгел бу. 2 ел элек казандылар чүплектә шәхси мәгълүматлар булган суд приставлары архивы кәгазьләренә тап булган иде. Әлеге тикшерүнең ни белән тәмамлануын без күзәтеп барачакбыз. Әлмәт районыннан Фируза Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Республика пляжларында су кыйнырга ярыймы? Су ярында торып, кыйылмаска ничек торып? Өстәмә кумлыклар кайларда барлыкка киләчәк? Гөлсә Исмәгыйлова белешеп кайтты. Рөстәм Миннеханов бүген Көньяк Африка Республикасының Россиядәге илчесе белән очрашты, хезмәттәшлекне ныгыту юллары турында фикер алыштылар. Әлеге илчелек делегациясенең Татарстанга беренче генә килүе түгел. Исегезгә төшерик, 2017 елда Россия һәм Көньяк Африка Республикасы арасында 90 көннән артмаган сәфәр өчен визасыз режим кертү турында килешкән иделәр. Татар халкының тарихи һәйкәлләре белән танышып, бүген республика президенты янына барды. Рөстәм Миннеханов Казан Кремлендә Дагыстан мөфтиен кабул итте. Әхмәт Абдуллаев җитәкчелегендәге делегация Болгар музей тыюлыгы һәм Ислам академиясендә була. Бүген Татарстан президентына әлеге сәфәрдән соң үзенең тәэсирләрен җиткерде. Каты көнкүреш халдыклары белән эш итүнең яңа системасы нинди нәтиҗә бирде? Бу сорауларга җавапны 5 июнь көнне Татарстан Дәүләт Советы сессиясендә хәбәр итәчәкләр. Бүген бу хакта президиум утырышында җиткерделәр. Бу көнне Хисап палатасы да чыгыш ясаячак. Сессиядә 28 мәсьәлә карала, шуның 13 закон проектлары. Быел 5 чакырылыш Дәүләт Советы депутатларының вәкаләтләре чыга. Шул уңайдан депутатлар сайлау мәсьәләсен карарга җыена. Партиядан кандидатлар исемлеге билгеле, шулай да барысы да үзгәрергә мөмкин. Хафиз Миргалимов безнең телеканалга биргән интервьюда КПРФ партиясенең сайлауга әзерлеге турында сөйләде. Хафиз Галич, хәерле көн. Алда Татарстан Дәүләт Советына сайлаулар 10 көннән рәсми рәвештә сайлау кампаниясенә старт биреләчәк. Коммунистлар партиясе ничек әзерләнә? Менә бүген президиумның Дәүләт Советының утырышы булды. Менә безнең 5 июньдә пленарная сессия. Менә шунда ул вопрос, ул сорау каралачак. Карар кабул итәчәк без, ул газетта чыгачак. Шул моменттан 6 июньнән безнең уже сайлау эшләре башланачак. Кадрларга килсәк, без тырышабыз 51 мандатлы округларны тоже үзебезнең кандидатлар белән ябырга. Где бер 30-31 кеше күрсәтәк без партия списогы буенча, бөтен Татарстан буенча. Үзебезнең платформа программаны сайлау алдан төгәлләп киләбез. Әле менә шул көннәрдә безнең тагын бер утырышы булачак. Ник дигәндә список һәр вакыт үзгәреп тора. Исемлекнең башында кем булачак һәм фамилиялар үзгәрәчәкме? Барса да сөйли, наверное, исемлекнең беренче секретарь бара торгандар. Әмма дә ләкин үзгәреше булырга мөмкин. Әле безнең алда пленумыбыз, алда безнең партийный конференция. Бердәм Россия партиясе праймерис уздырды. Аңа карата фикерегез ничек? Күзәттегезме? Күзәтү ул тәле ички яктан күзәтү түгел. Алар уздыра икән, аларның эше. Безнең партиягә ул кирәкми. Без һәр көн праймерис узабыз. Үзебезнең сияси эшләребездә, очрашуларда, отчетларда, һәм җыелышларда, һәм үзебезнең практик эшебез белән. Аннан соң шуны да сорамыйча булдыра алмыйм. Бердәм Россия партиясенең шул праймерис нәтиҗәләре буенча иң күп тавыш җыючылар исемлеге билгеле булды рейтингы. Анда 5 фамилия. Сез аларның кайсы өчен тавыш бирергез? Берсе өчен. Мин ул зур партияның эшенә катнаша да алмыйм. Кирәкми дә ул миңа катнашу. Аларның үзләренең җитәкчеләре, үзләренең юнәлешләре бар. Минем уйлавымча,
Біздің дәулет советімізде политиклар да, экономистлар да, финансистлар да, оқытушыларыбыз да, врачларыбыз да, işçilerimiz de hem jirde işletirgen firmalarımız da bulurga tiyиш. İştelikli әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Уңышлар сезгә. Яхшы, сау булыгыз. Рәхмәт үзегезгә. 5 сәхнә әсәре танылган театр тәнкыйтьчеләреннән лекцияләр һәм гадәти булмаган музей. Город артподготовка театр лабораториясе быел да тамашачыларга яңа программа әзерли. Бу ел сайын үткәрелә торган театр проектларының берсе. Быел ул берсеннән 15 июньгә кадәр уза. Берничә команда спектакль эскизлары буенча эшли һәм аларны шәһәрнең иң көтелмәгән урыннарында тәкъдим итәчәк. Быел төп тема кеше. 3 премьера әзерләнгән, алар арасында татарча әсәр дә бар. Спектакльләрдә уйнарга театр училищесы студентлары һәм бөтенләй әлеге өлкәдә белеме булмаган кешеләр чакырылачак. Проектта Россиянең атказанган артисты Роза Хайруллина катнашыр дип көтелә. Әлеге проект әкренләп фестивальгә әйләнеп бара. Быел рәссамнар да, кино режиссерлар да катнашачак. Безнең сайтта теркәлгән кешеләр спектакльләрне бушлай карый ала. Премьералар түләүле булачак. Программа берничә өлешкә бүленгән. 5 спектакль эскизы күрсәтеләчәк. Алар шәһәрнең төрле урыннарында, сәнгать училищесында, Ленин исемендәге мәдәният йорты спорт залында, Миллениум күпере астында һәм элекеге Үзәк ЗАГС бинасында тәкъдим ителәчәк. В рамках нашего Проект кысаларында күргәзмә дә оештырыла. Ул гади шәһәр кешесенең фатирында узачак. Монда хуҗабикәнең шәхси әйберләре урын алган. Бу безнең әйләнә-тирәбездәге җиһазларның кеше тормышында нинди роль уйнавын тирәнтен аңлатырга мөмкинлек бирәчәк. Татарстанда мәдәният хезмәткәрләре күп акча эшли. Иң байлары кемнәр, кайсыларының кереме кисәк кенә арткан. Бу хакта Реальное время интернет газетасындагы язмадан укып белә аласыз. Көн җылытты, халык сулыклар янына ашыга. Быел республикада тикшерелгән һәм ышанычлы су куену урыннары артачак. Әлегә 34 булса, сезон башына тагын 14 өстәлергә тиеш. Бу президент карары буенча эшләнә, чөнки узган ел тыелган урыннарда кыенып 97 кеше батып үлде. Исегезгә төшерәбез, куркынычсызлык советы утырышында ул түрәләргә эшне тиешле дәрәҗәдә оештырырга кушкан иде. Бүген пляжлар нинди хәлдә? Гөлсә Исмәгыйлова карап кайтты. Әлегә Казанда хәтта рәсми рәвештә теркәлгән пляжларда да су кыйнырга ярамый. Башкалада алар нибары 4. Шуларның берсе менә бу Түбән Заречье су кыйну кызыну урынын иртәгә белгечләр килеп тикшерәчәк. Илмә такталар, медиклар, кыткаручылар барысы да булырга тиеш. Рәис Шәйхетдиновның исе дә китми, ярамыйга да карамый, суның пычрак булуына да. Су ярында тұрып, қайылмасқа нешіктіріп. Бер кіріп шықтым енді. Бүген без әлеге су куену урынында мондый батырларны бүтән очратмадык. Калганнары я кызына, я аякларын гына чылата. Если честно, я просто... Тирән күл буенча мәгълүмат аңлашылмады, ул әзер түгел. Комсомольский пляжы да төзекләндергә ябылырга мөмкин. Иртәгә рәсми рәвештә йөреп чыгарга планлаштырабыз. Бассейнга караганда табигать кочагын хуп күрүчеләр өчен куанычлы хәбәр. Быел Татарстанда яңа 3 пляж төзеләчәк. Кама тамагы Минзәлә һәм Казанда, башкаладагысы Аккош күле буенда. Моннан тыш тагын 14 яңа кыйну урыны ачылачак. Районнарда тиз арада акча да тапканнар. Татарстан президенты тәнкыйтеннән соң. Где у нас работа будет слабо организована, конечно же, мы будем спрашивать, уважаемые руководители. Әлегә исә Татарстандагы җиһазландырылган 34 пляжның 8-е генә әзер. Моңа кагылышлы утырыш узуга да карамастан, Казан башкарма комитетында кумлыкларның әзерлеге буенча аңлатма бирергә ашыкмыйлар. Алардан гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре дә анык кына мәгълүмат ала алмаган. По пляжу глубокий пока. Тирән күл буенча мәгълүмат аңлашылмады. Ул әзер түгел. Комсомольский пляжы да төзекләндерүгә ябылырга мөмкин. Иртәгә рәсми рәвештә йөреп чыгарга планлаштырабыз. Ни генә булмасын, су тирәсендә саксыз кылану кыйммәткә төшәргә мөмкин. Ял вакытта запрещающий аншлаг, тыюл аншлагы янында кеше куенса, менә шуны искә төшереп китәсем килә, әлеге кешеләргә штраф яный 1000 кадәр. Шуңа күрә тәкъдим итәбез, махсус оештырылган җирләрдә генә куенырга. Әзер һәм ышанычлы пляжларның исемлеген тикшерү тәмамлангач игълан итәчәкләр. Гөлсә Исмәгыйлова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Тиздән Казан World Skills'ны кабул итәчәк. Спортта нинди зур вакыйгалар көтелә? Әле менә яңа билгеле булганча 2022 елда Казанда волейбол буенча ир-егетләр командалары арасында дөнья чемпионаты узачак. Димәк, футбол буенча чемпионат вакытындагы кебек үк бик күп кунаклар булачак Казанда. Нәкъ шулай җанатарлар, волейбол сөючеләр барысы да Казанга җыелачак. Көтәбез. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыскана рекламадан соң бездән аерылмагыз.
2022 жылда Qozonda волейбол бойынша ир-егетләр командалар арасында дөнья чемпионаты уеннары узачак. Әлегеттер меңләгән җанатарның игътибарын җәлеп итә. Башкалабызда дәрәҗәле волейбол ярышлары оештыру өчен заманча спорт корылмалары бар. Халыкара волейбол федерациясе белгечләре Россиягә эшлекле сәфәр белән килеп киткәннән соң дәрәҗәле ярыш узачак шәһәрләр исемен расладылар. Ул Мәскәү, Санкт-Петербург, Калининград, Екатеринбург, Красноярск, Новосибирск, Уфа һәм Казан. Тагын 2 шәһәр киләсе атнада игълан ителергә тиеш. Волейбол турниры 2022 елның 26 августында башланып, 11 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Анда дөньяның иң көчле 24 җыелма командасы көч сынашуы көтелә. Ике коллективның катнашуы инде хәзер үк төгәл билгеле. Россия җыелма командасы ярыш хуҗасы буларак чыгыш ясый, Польша волейболчылары гамәлдәге дөнья чемпионы буларак юлламага ия. Qozonda bu günlərdə tennis boyunca turnir бара, анда 17 яшькәчә булган спортчылар осталыкларын күрсәтә. Яңа чемпионнар нәкъ менә шунда ачыклана да инде. Ә менә судагы спорт төрләрендә Татарстан егете бер үзенә 2 алтын медаль яулады. Татарстан спортчысы суга сикерү буенча Россия чемпионатында 2 алтын медаль яулады. Искәртеп узабыз, бу көннәрдә Казанның су спорт сараенда әлегә буенча ярыш бара. Программаны ир-егетләр 3 метрлы трамплиннан сикерүдә башлап җибәрде. Бу дисциплинада алтын медальне Татарстан вәкиле Никита Шлейхер яулый. Ул дөнья чемпионатына сайлап алу нормативында үтәде. Евгений Кузнецов көмеш медальгә ия, Илья Захаров 3нче урында. Моннан тыш Никита Шлейхер парлы сикерүдә Юлия Тимошина белән чемпион булып танылды. Ярышлар 1 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Qozonda авиаузышлар буенча 3нче ел рәттән халыкара ярыш узачак. Дөнья чемпионаты этабы 15-16 июнь көннәренә билгеләнгән. Мауыктыргыч чара Казан су елгасы өстендә үтә. Ярышларны тамаша кылу өчен төп мәйданчык Казан гаилә үзәге янында. Дөнья чемпионатының Россия этабы 1нче тапкыр 2010 елда Татарстан башкаласында узган иде. Әлеге вакыйга шәһәр халкы һәм кунаклар арасында кызыксыну уятты. Очкычларның тизлеге сәгатенә 370 км/га җитә. Трассаны кыска вакытта узып киткән һәм иң аз штраф җыйган пилот җиңүгә ирешә. 1нче этап февраль аенда Абу-Дабида узган иде. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылары. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять Daniel Master компаниясе. Тиз арада арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Daniel Master сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Казан шәһәре Восстание урамы 23нче йорт, телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта алмашынучан болытлы һава, температура 28 градус. Республикабызның кайбер районнарында яңгыр явачак. Көндез урыны белән температура 33 градуска кадәр җитә. Төньяк көнчыгышта җылылык 29 градуска кадәр. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзелә-Мензелеевскида көндез бераз яңгыр явачак. Елкын батыштан талгын. Алда көннәрдә һава шартлары уңай саклана дип фаразлый синоптиклар. Әпәнче шәмбе төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта аз болытлы һава. Явым-төшемнәр көтелми. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн аяз, кояшлы һәм эссе булачак. Татарстанның үзәк районнары чиста, Әлмәт, Мамадышта һава торышы шулай ук уңай саклана. Салкыннар бары тик һава торышы өчен генә. Аны күңелегезгә үткәрмәгез ди акыл ияләре. Вы постоянно смотрите в монитор. В глазах песок и жжение. Инновационный комплекс «Оптимак» защитит сетчатку глаза от вредного излучения. «Оптимак». Смотри на мир легко. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Биотек компаниясе төркеменең күзне саклау һәм яхшырту өчен булдырылган «Оптимак» инновацион комплексы. «Оптимак» дөньяга җиңел кара. Башкалабыз Казанда көн аяз һәм кояшлы булачак. Температура 31 градуска кадәр. Көнбатыштан талган җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чатымлылыгы 44%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Исән-имин булыгыз.